сюда берем. Тоже протовалда. Вот. Во, молодцы. Бүгінгі күнде мәдениетте шыннан да проблемалар бик күп. Беренче проблема инде специалистлар, барлау специалистларны саклап калу, аларны эшкә китерү, зарплаталар зур түгел, дөресен әйткәндә. Мәдәният өлкәсендә укып чыккан студентлар бүгенге вакытта кире кайтмыйлар эшләргә. Шуңа күрә бу бик зур проблема булып тора. Образование алып та, белеп та кайберләренең эшләсе дә килмейдер бәлки. Менә аларның тагында киресенчә икенче ягы бар. Кешеләр менә авылда төпләнгән, авылларда, шәһәрләрдә төпләнгән, аларның менә йөрәкләрендә татар рухы кайнап тора. Менә алар җирне җимертеп ясый торган кешеләр, бәлки кай вакытта ничек итеп аны эшләргә, ничек итеп аны менә шу бәйрәмне уздырырга матур итеп, ничек итеп җырга матур итеп өйрәтергә, дөрес итеп өйрәтергә, режиссура ягыннан да, хореографик биюләрне ничек куярга алар белмиләр. Менә шуның өчен шундый семинарларны уздырабыз да инде. Технологиясын без сезгә өйрәтеп кайтарабыз. Был какой-то действительно позитивный сдвиг в нашем крайняя комнатка, крайний кабинет. Татарлар бар, кая булса да үзенчәлекле фольклор биюләре бар. Мин Аракай авылына электән килеп йөридем. Кызларны җырларга өйрәтә торган идем. Культурный комплекска индем, беренче кабат килдем, күргәнем юк иде. Бик нәк матур инде, шулай матур итеп эшләнгән, шулай матур, шундый матур музей, библиотека, кружковой работа. Bütün нәрсәләре ошады. И костер сам по себе, он является... А бізде наоборот, біз айтамыз, біз крючок білән сторону деген нәрсе. Прошло и все. Носил он его, не носил, потому что это тот момент, когда, допустим, мы говорим, очищались от всего. Потому что это было необходимо тогда, женщина год протасил и все, выкинул. Хәзерге вакытта миңа калса бу иң кирәкле әйбердер, чөнки менә телне саклау өчен, милләтне саклау өчен иң беренче җыр, моң, тел, очрашу, аралашу, чөнки бер-береңдә булган шушы милли байлыкны бер-береңә бирү һәм ничектер аларны күрсәтә белү менә шул кирәктер. Чынлап та бу миңа калса бу бик зур мероприятие. Иң беренче булып менә алар саклап калыр шикелле, менә телне дә, моңны да. Чөнки мин карыйм залда килгән кешеләр арасында яшьләр бар. Кайберләре белемле, аларның махсус музыка училищелары битергән кешеләр дә бар. Һәм аларның менә күзләренә караганда чынлап та аларда иң зур теләк менә без белгән бөтен нәрсәне алып калу һәм аларны үзләренең балаларына җитештерү. Вот, давайте с вами Әле генә бию дәресләреннән чыктык. Үземә кирәкле бик күп мәгълүматлар, яңа хәрәкәтләр алдым. Шушы яңа хәрәкәтләрдән бию тизмәләре үзебез менә тере укытучы, тере педагог, бит интернетта казанырга туры килә. Без шәһәр җирендә яшибез. Татарстанда түгел, урыс үзәгендә, Россиянең үзәгендә. Менә шуңа күрә аннан тыш инде үзеңнең коллегаларың белән очрашу, үзеңә дәрт бирә, яшәүгә көч бирә, өсти. Менә кемнәр килмәгән, безне карап, шушы нинең семинарның нәтиҗәләрен күреп, үкенерләр дип уйлыйм, кызганычка каршы. Күбрәкне киңрәк итәбез.